Хәтерли мин әле бүгенгедәй, ашка килеп җиткәнне. Исәнмесез, хәерле көн, Акчарлак газетасын укучы дусларыбыз. Бүген 1 сентябрь түгел, 5 октябрь укытучылар көне. Шуңа да чын күңелебездән мөгаллимнәрне, фән эшлеклеләрен, укытучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Көннәр бик матур туры белән бергә Акчарлакның яңа саны да басылып чыкты. Шәлдә яшәүче Нәзилә апа 70 яшенә кадәр сыер савучы булып эшләргә тели. Ни өчен? Хәмдүнә Тимергалиеваның апасы Илһам безгә туган түгел ди. Мәктәп директоры комбайнда эшли. Хәрбиләргә 60 килограмм шәк, һәм гадәттәге хикәяләр, сканвортлар, журналистик шыруы булар барысы да Акчарлакның яңа санында. Бүген зарлы телефонга бик күп шалтыратулар кабул иттек, һәм инде бик кызыклы тәкъдим белән бер апа чыкты. Ул үзенең якын кешеләренә, туганнарына туган көн юбилей туй булсынмы, Акчарлакны яздырып бүләк итәм ди. Әгәр дә инде сезнең дә якын кешеләрегезнең бәйрәмнәре якынлашса, Акчарлакка язылып, аларны шатландыра аласыз. 6 ай дәвамында алар Акчарлакны укый алачак. Бу бик яхшы мөмкинлек. Кулыгыздан ышкындырмагыз, ташламалы бәядән Акчарлакка язылыгыз. Бүген безнең балык бистәсеннән Габдрахимның китапларын сатып алырга килделәр. Бик яратып укыйбыз. Хәзердә аның язмалары даими рәвештә чыгып тора, сез чыгарып торасыз. Без аларны хәзердә укып барабыз. Акчарлакны бик яратып укыйбыз. Бөтен нәрсәләрендә табырга була. Яшьләр өчен дә, картлар өчен дә, әле картлар булсак та, яшьләргә дә кызыксынабыз. Күгәчтен авылына без барабыз да, өчебез дә бер туганбыз. Субханаллах. Без 5 кыз, 2 малай. Алланың бергәне шөкер.